Исәнмесез, эфирда дүшәмбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина. Атнаның беренче көне нинди вакытларга бай булды, алга таба карагыз. Шәһәрдә балалар мәйданчыклары яңартылачак. Җирле үзидарәләр республика грантларына ия булды. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Шимбә көнне 3 урында авыл хуҗалыгы ярминкәләре эшләде. Аларда бөтен төр ризыкларны алырга була иде. Төзүче стадиондагы ярминкәдән Римма Султанова. Батырга Хожга юлама. Шәһәрдә татар көрәше һәм армрестлинг буенча бөтен Россия турниры узды. Чаллыда полилингваль мәктәп төзеләчәк. Моннан тыш республикада барлыгы тагын шундый 5 белем бирү учреждениесе салыначак. Аларның икесе Казанда, калганнары Алабуга, Түбән Кама, Әлмәт шәһәрләрендә сафка басарга тиеш. Әлеге мәктәпләрдә укучыларның татар, рус, инглиз телләрен камил өйрәнүе максат итеп куела. Бу президент киңәшчесе Минтимер Шәймиев идеясе. Объектлар төзелеше хакында Казанда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов уздырган киңәшмәдә фикер алыштылар. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, полилингваль комплекс проектын Россия президенты Владимир Путин да хуплаган. Балалар мәйданчыклары яңартыла һәм скверлар саны арта. Татарстанның иң яхшы иҗтимагый җирле үзидарәләре республика бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Анда шәһәрдәшләребез дә саллы гына җиңүләр яулады. Грант суммасы 160 меңнән 665 мең сумга кадәр. Шәһәрдәшләр барлыгы 9 миллион сумга якын грант акчасы отты. Җиңүчеләрнең берничәсе белән Ләйсән Ханова очрашып кайтты. Миңнунур Асарова 30 елдан артык 32-07 йортында яши. Балалар белән бергә картайды мәйданчык ди ул. Хәзер инде биргә оныгы белән чыга. Не иде, кашил иде. Менә бер шушы единственный калды. Берсе ватылды алып аттылар. Түгәрәкләнеп, әйләнеп торганнар да бар. Онсын да ватып әйттеләр. Ремонтлагыз дип бардым. Менә ул итгән түгел ул диделәр. Вот менә шуның белән безнең монда площадкада җыен ташайып торган тимер калды. Быел мәйданчык ниһаять яңартылачак. 32-нче комплекс территориаль җирле үзидарәсе республика бәйгесендә 4-нче урынны яулады. 300 мең сумга якын грант акчасын конструкцияларны алыштыруга тотачаклар. Бик күп халык 1-3 елда барында жаловаться итәләр. Детский площадкалары износился уже. Домга да инде хәзер где-то 30 еллар булып килә. Ул вакытта куелган элементлар, алар уже искерделәр. Кайберләре уже сынык, кайберләре вообще уже реконструкциягә да не годится. Владимир Цоун энтузиастлар җирле үзидарәсен әле 3 елга якын гына җитәкли. Шулай да эшләре шактый. Бәйгедә беренче урын алганнар 600 мең сум грант акчасын 3-01 йорты янындагы мәйданны төзекләндерүгә тотачаклар. Детские площадки идут с элементами и верандочки, как бы беседки. Яңартырга кирәк, потому что бу дом уже 81 елда. Элементлар, конечно, уже иске, җитми, искергән уже. Алыштырга кирәк. Бу домда балалар бик күп. Шәһәрдә җәмгыятьсе 20-дән артык җирле үзидарә республика бәйгесендә катнашып грант тотты. Акча җирлекләрдә халык көнкүрешен яхшыртуга тотылачак. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Ит, сөт ризыклары, йомырка, бәрәңге барысы да җирле җитештерүчеләрдән. 30 мартта 3 урында авыл хуҗалыгы ярминкәләре узды. Ипподромда Минзәлә һәм Мензелеск районы, Южный агросәнәгать паркында Әгерҗе районы, Төзүче стадионында сарманлылар сату итте. Римма Султанова сюжеты. Шимбә иртәсе көчле җил, җепшик, әмма шуңа да карамастан Төзүче стадионы янындагы мәйданчыкта сәүдә гөрли. Сармандылар ярминкәгә бик юмарт килгәннәр. Ит, берничә сорт бәрәңге, яшелчә, бал, сөт ризыклары, хәтта юмарламлы авыл мае да бар. Аның килосы 500 сум тора. Монда Тукай районы шәхси хуҗалыкларында да сату итәләр. Кишерләр, чөгендерләр, суганнар шулай инде. Бабай белән ике. Барсы да үзегезнекеме? Барсы да үзебезнеке, Аллага шөкер. Бөтен әйбердә бар хәзер. Эшләсәң була, эшләмәсәң булмый. Ярминкәдә йомырка яхшы бара. Алып килгәннең барысында сатып бетерәбез, дип шатлана фермерлар. Бәяләр дистәсенә 50 сумнан башлана. Ит тә күп, дуңгыз ите, сыер ите, сарык итенең килосы 350 сум. Кыш итенең барлык түре дә бар. Бия белән йомырка аламыннан. Бөтен башка итләр дә бар, бөтен әйбер бар, сөтләр дә бар. Аллага шөкер. Ярминкәдә сатыла торган итнең барысы да 2 мәртәбә тикшерү уза. Башта районда, аннары монда. Һәрбер площадкада 2 врач эшләп бара, һәрбер продукция тикшереп бара, сыйфаты, документлары. Шундан да соң сатарга рөхсәт бирелә. Бөтен сатыла торган продукция сыйфатлы. Авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә эре җитештерүчеләр дә үз хуҗалыгында мал тотучы, яшелчә үстерүче кешеләр дә катнашалар. Ярминкәләр шимбә көнне оештырыла. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар.
Вице спорт комплексында татарча көрәш һәм кул көрәше буенча бөтен Россия турниры узды. Аны мөселман көрәшчеләр өчен шәһәр мөхтәсибәте оештырды. Ярышларда Самара, Оренбург, Удмуртия, Башкортстан, Татарстан спортчылары катнашты. Төп бүләк Хожга юламаны Чаллы егете Данил Хайриев яулады. Диния нәзарәте кубогына да Чаллы командасы ия булды. Ярыш башланырга ярты сәгать вакыт калып бара. Спортчылар күнегүләр белән мәшгуль. Турнирга барлыгы 116 көрәшче килгән. Алар арасында 12 спорт мастеры, 11 кандидат. Исемле көрәшчеләр күп, келәмгә яңа гына чыгучылар да бар. Былтыр тоже беренче мәртәбә участвовать менә быел альхамдулилла икенче ярышка килдем. Күп көрәшчеләрне беләм, алар белән очрашкан бар. Көчле көндәшләр. Ачу тантанасында ветеран көрәшчеләр Диния нәзарәтеннән шәһәр башкарма комитетыннан катнашалар. Мөфти урынбасары оештыручыларга рәхмәт хатлары тапшыра. Кунаклар турнирга югары бәя бирәләр. Бу бик әһәмиятле шушы дин кардәшләребез арасында ниндидер теге бер-берсен хөрмәт итү, мехрибанлык, шәфкатьлелек мөнәсәбәтләрен ныгытырга. Татарча көрәш 6 үлчәү авырлыгында бара. Турнир ахырында батырлар җирәбә салачак. Хаҗга юламаны арадан берсе тарга тиеш. Бүләк 200 мең сумнан артык тора. Кул көрәшендә 3 үлчәү авырлыгы. Чемпион Хамидуллинар белән көч сынашырга теләүчеләр күп. Нәтиҗәдә 2 тур көрәш буенча 9 кеше батыр кала. Алар арасында 2 Чаллы көрәшчесе дә бар. Хаҗга юламаны җирәбә салу юлы белән 19 яшьлек Чаллы студенты Дамир Хайриев ата. Командалар арасында да чаллылар җиңү яулый. Мәрьям Файрушина, Рима Султанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Алабуга музей тыюлыгының күргәзмәләр залында яңа күргәзмә ачылды. Темасы 18-19 гасырда хатын-кыз модасы. Аны Лермонтовның Тарханы музей тыюлыгы фондларыннан алып килгәннәр. Император Саут сабасы, затлы веерлар, эшләпә, хатын-кыз журналлары, ювелир эшләнмәләр күргәзмәдә Лермонтов чоры туташ ханымнары кулланган әйберләр урын алган. Хәтта 19 гасырда эшләнгән чын француз хушбуе да бар. Смотрите, здесь 4 флакона. Бу француз парфюмы тупланмасы 19 гасыр. Бер флаконда хәтта хушбуй да бар. Чөнки аның капкачы ватыла да ачылмыйча кала. Шулай ул безнең көннәргә кадәр саклана. Күргәзмәдә 300 экспонат, барысы да төп нөсхә. Бу төрле киемдәге хатын-кызлар сурәтләре, алар кулланган бизәнү әйберләре. Мисал өчен 18-19 гасырга караучы сәйлән эшләнмәләр. Раньше бисер был очень-очень мелкий, венецианский, и вышивать им было очень сложно. В него даже иголочка не проходила, и поэтому вышивали особым образом. Брали конский волос из хвоста молодого жеребенка, и вот этим конским волосом пришивали. Күргәзмәнең икенче өлеше Лермонтов музееның бүгенге тормышын чагылдыра. Фотолар, буклетлар, китаплар. Пензалларның Алабугага беренче килүләре. Быел Тарханы музеена 80 ел. Лермонтовский музей-заповедник Тарханы стоит в череде и в ряду самых любимых музеев-заповедников Российской Федерации. Күргәзмә Алабуга музей тыюлыгының күргәзмәләр залында 22 апрельгә кадәр эшләячәк. Аккауру белгесе старт алды. Гаризаларны 9 апрельгә кадәр экранда күрсәтелгән электрон адреска юлларга кирәк. Әлеге чара яшь талантлы шагыйрәләрне, оста шигырь сөйләүчеләрне эзләү һәм ачыклау максаты белән уздырыла. Аккауру белгесендә катнашырга теләүчеләр үзләре язган шигырьне яки яраткан әдиби әсәрен татар телендә тәкъдим итәләр. Бәйгегә 16 яшьтән алып 25 яшькә кадәрге өлкән сыйныф укучылары һәм студентлар чакырыла. Бүгенге менә мин сезнең белән сау булашам, сән сау булыгыз. Гастроли Димитровградского драматического театра. 19 апреля. ДК КамАЗ. 19:00. Анна Каренина. Легендарная история любви. Приглашаем на весенний форум здоровья и красоты и специализированные всероссийские выставки «Спорт, отдых, туризм», санаторно-курортное лечение с 3 по 7 апреля в выставочный центр «Экспо Кама». Оргкомитет 47 0102.